Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар. Исәнмесез, халык авыз иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Без менә шушы идәге форматта милли уен кораллары белән танышуны дәвам итәрбез. Һәм традиция буенча мин сезгә табышмак әйтәм, ә сез шуңа җавап эзләрсез. Игътибар. Бер кошым бар, тынмый, агачка оя кырмый. Өе җирдә, җыры күктә. Нәрсә турында сүз бара? Дөрес әйттегез. Сүз тургай турында сүз бара. Сез әйтерсез, ни өчен тургай? Сәхифә бит. Халык уен кораллары турында. Әйе, чыннан да тургайлар дигән уен коралы бар. Әйдәгез, танышып китик. Карагыз әле, монда тургайлар жабырын китеп язылган. Бу тартма эчендә тургайлар. Папка эчендә. Менә карагыз әле. Бу кыскача гына сөйләп китим. Бу уен коралын уйлап чыгарды профессиональ музыкант, музыка укытучысы, курайлар укытучысы һәм шулай ук курайлар ясаучы оста Рафаэль абый Гайзетдинов. Ни өчен тургайлар исеме кушты? Чөнки тургайлар бер кашанда үзләре генә очмый, алар төркем-төркем һавада очалар һәм сайрыйлар. Шуңа күрә тургайлар. Күрәсез? Менә берсен алдым. Бу тургайның тишекләре юк. Күрәсезме? Һәм шуңа күрә анда бер генә тавыш чыгарга була, бер генә нота. Беренчесе булды. Икенчесе, өченчесе һәм шулай һәрберсен алыштырып уйнаганда көй чыгарырга була. Сез аңлагансыздыр инде, бу уен коралында бер генә кеше уйный алмый. Моның өчен төркем кирәк. Һәм бу уен коралы бик нык файдалы, бик нык кирәк бакчаларда, балалар өчен, балаларның музыка сәләтен үстерер өчен, төркемдә уйнау өчен һәм сәламәтлекне арттырыр өчен бик нык кирәкле әсбап дип саныйм. Бу уен коралына мин үзем генә уйный алмыйм, шуңа күрә мин тәкъдим итәм видео язманы карап китәргә. Безнең танылган музыкантыбыз, флейта укытучысы, курай укытучысы, шулай ук Лейсән Гареева балалар бакчасында дәресен яздырды. Әйдәгез, бергәләп карап китик. Матур бит, дуслар. Халык иҗатында шундый акыллы сүзләр бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Әйдәгез, дуслар, үткәнне барлыйк, саклыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.